Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле коллегалар. Бүген Татар информ матбугат үзәгендә без истә калганнар сәяхәтнамә китабы турында сөйләшәбез. 2010 елда Тукай фонды президенты Риман Гыйлемханов һәм тагын 3 журналист Гөлназ Галимҗанова, Рамиля Газизуллина һәм Альбина Газизуллина 20 мең чакрым ара узып, Казакстан һәм Кытайны иңләп, андагы Тукай эзләре буйлап сәяхәт кылды һәм татар халкы хәтерендә Тукай хатирәләрен яңартты. Һәм менә шушы сәяхәтнамәдән соң менә шушы китап туды. Бүген без шушы китапның презентациясе дип әйтсәк тә була инде, шушы презентациясенә җыелдык һәм әлбәттә инде Тукай мирасы турында да сөйләшербез. Бүген бездә кунакта Риман Гыйлемханов, әлеге китапның авторларының берсе. Илдар Сәгъдәтшин, Татарстан китап нәшриятының генераль директоры. Газинур Мурат, Татарстан китап нәшриятының Нәфис редакциясе җитәкчесе, Нәфис әдәбият редакциясе җитәкчесе, шагыйрь Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге иясе һәм шагыйрь Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге иясе Зиннур Мансуров. Хәерле көн, хөрмәтле кунаклар, исәнмесез. Риман әфәнде, беренче сорау сезгә булыр. Менә әлеге шушы юлга, шушы урыннарга, кыйтгаларга чыгып китәргә сезне нәрсә этәрде? Рәхим итегез. Кнопкага басып сөйләбез, ярыймы? Рәхим итегез. Кешене һәр вакыт күңелдәге уй йөртә бит инде, хыял йөртә. Без улгайган сайын әкрен-әкрен генә үзебезнең тамырларга кайтабыз. Инде Тукай миңа татар кешесе буларак иң якын шәхесләрнең берсе дип әйтәсе килә, ул теге туган ягыннан гына түгел. Нәкъ менә татар журналистикасында 40 елдан артык эшләү дәврендә мин һәр вакытта Тукайга мөрәҗәгать итә идем дисәм дә артырып сөйләп булмас. Без 13-тә укганда да Тукай буенча курс эшләр яздык. Менә сабакташым утыра, халык шагыйре Зиннур Мансуров. Безне шундый кеше укытты. Тукайга ихлас бирелгән Ибрахим Нуруллин мәрхүм инде ул бик зур белгече Тукай буенча. Аның махсус китапларын сез күргәнсездер инде. Тукай Уральскийда дигән, аның Тукай турында хатирәләр китабында берсендә ул язып, иң ахырдан бер җөмләсе бар иде. Тукайны ирәнәсе әле. Киләсе буын моны онытмасын дигән сүзләр бар. Ирәнерләр, киләсе буын ирәнер дигән менә шундый өметләнгән сүзләр белән тамамланган ул китап. Кеше үз самына кайта дигәннән менә мин 8-нче елны Тукай фонды оештырырга ниятләдем. Минем максатым шушы үземнең эшчәнлеккә фикердәшләр тарту иде. Һәм 10-нчы елны тәвәккәлләп Казакстанга чыгып киттек. Җаек шәһәренә, Уральскийны хәзерге әйткәндә, чөнки анда инде Тукайның 12 ел яшәвен беләсездер. 9 яшында китеп, 21 яшына хәлле шунда яшәгән, шунда шагыйрь буларак, шәхес буларак формалашкан, әзер шагыйрь булып кайткан, Казанга кайтканда. Һәм безне гаҗәпләндергәне, беренчедән, анда Тукайны байрак итеп яшәсәләр, татарлар. Икенчедән, Тукай белән бәйле бөтен биналар шул кич сакланып калган. Хәтта беренче туктаган йорты да шунда исән-сау, анда беренче гаилә торадыр иде. Без республика Сабан туена баргач, моннан 4 ел элек алгарак китеп әйтим инде. Шунда татарлар безнең президентыбыз Рөстәм Миңнехановка пышылдадылар да, шунда барып күрсәттеләр дә, Рөстәм Нургали улы акча биреп, ул йортны тәртипкә китерделәр, ремонт ясалды. Алга китеп әйт. Менә шушы читкә киткән сайын Тукай кадерлерәк була микән әле ул дип мин еш уйландым инде. Шәм үз астын яктыртмый диюләрдер сагырысы. Казакстанда һәм Кытайда Тукайга мөнәсәбәт бөтенләй икенче. Хәтта миңа Кытайдагы бер татарыбыз, чын татар ул Казанда түгел бездә дип әйтеп куйган иде. Анда Казакстанда мәсәлән, әледән-әле аның шигырьләрен бастырып чыгаралар, аерым җыентыклар итеп, аның иҗатына багышланган төрле хезмәтләр бастырып киләләр үзләре. Аларга өстән берәү дә кушмый, дәүләт программасына кертелми, татарлар үзләре акча табып, менә шулай итеп бергәләп Тукайны яшәтәләр һәм Тукай белән бергә үзләре дә яшиләр. Инде Кытай мине гомумән гаҗәпләндерде. Беренчедән, анда һәр татар гаиләсе дә Тукайның
берәр шигырын ким дигәндә бер шигырын яттан белмәгән кеше юк. Кичкенә балалары хәлле сөйләр Тукайның берәр шигырын яттан. Инде шигырь ятлар яшькә җитмәгәннәре Тукай әкиятләренең иштәлеген сөйләп чыгалар, рәхәтләндереп. Алар инде безне шулай Тукайны байрак итеп яшибез диләр. Әле шундый ни сөйләрләр. Тукайның исемдә калганнар дигән автобиографик әсәрен оғата типографияларда бастырып булманыр күрәсең. Қолдан күчереп бөтен татар шушы әсәрен. Тукайның кайда татар яши, шуларга таратканнар. Шушы Тукайның шушы автобиографик әсәрен. Менә мондый нигә кем барыла икән? Мондый адымга дип әйтик, кем шулай эшли ала икән инде безнең Татарстандан диләр. Булмас инде ул. Мин тәнкыйть итеп кабул итмәгез. Әмма дөресе шул, анда хәтта Тукай интернетны ачып бер нәрсә күрсәттеләр, миңа шаккаттым. Интернетта язган Тукай, Габдулла Тукай Кытайда тугып үскән татар шагыйрь дип язып куйганнар. Бу аларның Тукайны үз итәргә тырышу инде, үзенең китеп санарга тырышулары, хәтта Тукай авырып киткәч, Кылҗа дигән шәһәр татарлары Тукайны үзләренә даваларга чакырган булганнар. Ул турыда рәсми мәгълүматлар да бар, аны кем чакырган да безгә атап сөйләделәр. Ләкин анда кайберсе берәү әйтә, Тукай Кытайда булган дип безгә ышандырып сөйләде. Без аңа ышанмадык әлбәттә. Ләкин алар Тукайны үзләренә китәселәр килгән. Ул татарларның. Шуннан аңладым мин. Аннан соң Кытай дәреслекләрендә 7нче сыйныфлар өчен буладыр инде ул Габдулла Тукайның эш беткәч уйнарга ярый дигән шигыре бар. Аны кем керткән, ничек керткән? Кытай балалары Тукайны укып үсә дияргә була. Кылҗа шәһәрендә Габдулла Тукай исемендә урам бар. Бар дип әйтим мин аны, чөнки һәр татар аны белә. Кайсы татардан сорасаң да алып бар күрсәтәләр. Бездә анда булдык урамда. Бик матур урам, сәүдә урамы дип әйтергә була, кибетләр. Ул бездәге Тукай урамыннан матур, киңрәк. Аннан соң алыштырганнар исемен. Инде татарлар җире яңадан кайтару нияте белән хакимияткә хатлар язып йөриләр. Тукай исемен кайтарып булмасмы дип. Бу китапта без инде нәрсә күрсәк, нәрсә күңелгә кирип калса, шуларны ихлас язарга тырыштык. Бу әллә инде фәнни хезмәт дип дәгъва юк, андый безнең өметләнмибез, ул кирәк тә түгел. Безнең бөтен максат әзрәк кешенең күңелен кузгатып булмасмы, Тукайны исләреннән чыгармасыннар дип, менә шундый уйлар белән яздык инде без аны. Белеп торсыннар Тукайга мөнәсәбәт, төрки халыкларда ничә икәнен. Менә шундый уйлар белән яздык. Әдәби сәнгать ягына да игътибар итмәссез инде. Камил, бәлкем камил булмаган җимлеләр дә ачырыр, анысы. Мин аны кызлар язганнарда үзем укырга, редакцияләргә тырыштым инде, ләкин артык кагалмадым. Аларның үзләренең стильләре алыннар саклансын дип. Нәрсә әйтмәкче булам? Менә безнең мен Казакстанда булганда сөйләделәр. Казаклар без үзебез бер уйлаганда укырга, язарга өйрәттек кебегиме? Татарлар мәктәпләр, мәдрәсәләр ачканнар Казакстанда. Хәзер Казак халкы бөтен дөнья буйлап Казакстан тарихында үзләренең шәхесләр турындагы бөтен мәгълүматны җыеп туплады. Ә безнең нәрсәгәдер кул җитми. Бунлар алышына бара, иртәгә Тукайның кем икәнен торган мөмкиннәр. Ә казаклар бездән алгары киткән булып чыктылар, һәм без алга сокланып кайттык. Бөтен мәгълүмат бар, чит илләрдә нәрсә бар, бер җимлә, бер кеше турында булса да, бөтенсен туплаганнар, электрон вариантлары да бар аларның. Архивта саклана, галәмә зур архивларында бөтен мәгълүмат саклана. Менә безгә әзрәк кенә шулар турында да уйласак, менә мин монда утырган дустымның бер сүзе, Зиннур Мансуровның сүзе бик күңелгә кирип калды. Киләчәктә мин Тукай туганнар дигән китап чыгарга дип хыялланам инде, менә җыя башладым мәгълүматлар. Зиннур шунда әйтеп куйган иде. Үзенең шәхесләренең нәселен барлап карап тормаган милләт озын гомерле була алмый дип. Ул татар гына калмый, һәр милләткә кала. Әгәр без үзебезне милләт дип хис итәбез икән, горурлыгыбыз булган шәхесләрне онытырга тиеш түгел, аларны барлап торырга тиеш түгел. Мин үземнең Тукай туганы булуым белән горурланам, мактанмыйм, горурланам. Һәм менә Ходай күпме гомер биргәндер, үземнең бурычым дип саныйм, шушы
юнәлештә эшне дәвам итүне дип бурычым дип саныйм инде. Ул күңелгә кереп калган шундый уй. Милли хисләр дип әйтик. Риман әфәнде, бу китап нинди тираж белән чыкты һәм аны кайда укып була? Аны чыгару беренчедән үзе бер ничек дип әйтим, зур мәшәкатькә әйләнде. Инде без кайтканда аварияга очраган идек. Мин үзем рульдәйм, күпердән очып 8 мәртәбә әйләндек тә исән калдык. Аллаһ Тәгалә бару. Һәм шуннан соң, беренче ай инде яраларны төзәтергә туры килде дигән сыңган сөякләр яланган шәһәр безнең. Бер ел эчендә язып бетердек без аны. Әмма чыгарып булмый. Чөнки байлар эзләп бирдем мин булышыгыз әле дип. Изигә эшләгәнсез, молодцы дип җекәдән сөйләрләр дә шуның белән бетә. Аны менә үзе безнең Арча җегете депутат инде, ул Телеком оешмасының генераль директоры Латфулла Шафигуллиманы ишетеп алган да үзе чакырып, "Давай кул язманы китер әле" дип. Менә алар яңа булыштылар. Гомумән Латфулла инде ул гаҗәп кеше. Әгәр дә Телеком яннан үтсәгез, шушы бинага игътибар итегез әле. Ел сайын аның бөтен стенасын татарның да, русның да шәхесләре бизи. Ул аларны өйрәнә, мәдәни мирасыбызны сакларга гаҗәп зур өлеш керткән шәхесләре безнең берсе һәм сезнең истәлдә һәрбегездә бар микән? Казанский история дигән журнал бар. Анда алыгыз кызыксынсагыз, Латфулланың бөтен эшләгән эшләре анда бар, фотолар белән бирелгән. Китап ул 500 генә экземпляр булды. Без инде аны сатуга чыгармадык та, озаттык килгән татарлар аша Кытайганың 3 шәһәренә, Өремче, Шәүшәк, Кылҗага һәм Казакъстанның 5 шәһәренә казаклар килгән саен биреп җибәрә тордык. Кемнәр бар бу китапта, кемнәр белән чыгышканбыз, аларга исәлек булсын дип берничә берилеше үзе милли китапханә алды. Прайм китапханәләргә тараткандыр дигән өмет бар. Менә шулай таралып бетте. Монда кайткач инде дусларга, якын кешеләргә тараттым үзем, укырлар дип каләмдәшләремә бирдем. Һәм бүген инде бу китапны укырга һәркемнең мөмкинлеге бар. Ул хакта Илдар әфәнде сөйләп китәр. Бу китапны кайда укып була? Рәхим итегез. Без инде Тукай бик шагыйрыбыз иҗатына бик зур игътибар биреп барабыз һәм соңгы 6 ел эчендә генә дә без Татарстан китап нәшриятында 35 китап чыкты. Һәм аларның тиражы 6000 данәгә кадәр җитә. Бәлки теге мәсәлән, ул балалар өчен язган әсәрләре дә аерым китапчыклар итеп чыгарылды. Тукай иҗатын өйрәнү турындагы китаплар да. Әлеге китапларның сатып ал кайберләре 21 генә калды бугай сатуда, 21 исемлектәгесе. Әмма ләкин без махсус оештырган, узган ел ачып җибәргән Татар әдәбияты үзәге дигән порталны, ул tatkniga.ru адресы буенча урнашкан. Әлеге порталда Тукай иҗатына кагылган менә шушы 35 китапның һәрберсе урнаштырылды. Һәм аларны бушлай бу порталның китапханәсендә өйрәнергә, укырга була. Һәм шул исәптән дә менә бүген без сөйләгән сәяхәтнамә китабы турында да уйлап, аның тиражы кичкенә генә булуга карамастан, һәрбер теләгән кеше бу сайтка кереп, бушлай, шулай китапханәгә киреп, бу китапны электрон рәвештә укырга мөмкинлеге бар. tatkniga.ru сайтында. Рәхмәт. Киләсе сорауга Зинур әфәнде сезгә булыр. Сәяхәтнамә жанры ул инде иң яратып кала торган жанр дип әйтергә була. Әмма соңгы арада ул ничектер сүлпәнәеп китте соңгы арада, соңгы чорларда сәяхәтнамәләр чыга. Безнең сәяхәтнамә жанры ул электректән булган. Безнең бийек өләрләребез без язмаларын укып биштек. Менә истә калганнар мин аны укып чыктым. Әлбәттә теге монда килеп теге дәрес җавап бирүче сыйфатына түгел, булай күңелем кушып. Гадәттә китапта гыйбрәт аласың, иң беренче чиратта гыйбрәт. Мин бу китапны укып иң беренче үзем өчен зур гыйбрәт алдым.
Dünyada bütün нәрсе çağrıştırуда көріне, біліне. Туфан Миннуллин өзінің ең соңғы шығышында Оршада өз дәулетін жүрген халықларының дәулеті ол аның шақсылары бола. Міне Тоқай біздің дәулетіміз, біз сол Тоқайға, Тоқай кебек шақсыларға сағынып, яшарға, Алланың анық қадерлерге, ұнытмасқа, жолдарға дейішпіз деп әйткен еді. Оланың енді осият кебек сөз болды ол. Соңғы шығыш болғаш беректі. Міне, Риман Абзайлар Тоқай ізлері ойлап Қытайға қадай барып шыққанда, көресің біздің халқымыз қойда яшаса да, гәрше Австралияға да барып шығып болар еді. Ақша көріп Абзайлар бетті бен Австралияда Тоқай езін табасың, анда да аның Тоқайның өзін шамайлы етіп тұталарды деп білем мен. Америкаға барып шықсында шушындай кітап жазып болар еді деп ойлаймын. Әміне енді Қытай, Қазақстанды біз азмен көпме білеміз, Қазақстандағы татарларны білеміз. Әміне шушы Тоқай, ет жерде болмаған ятим Тоқай, міне бізні шушы космик дәрежеде біздің қоя яшауымызға қоямыздан бізді бірлестіріп тұта. Әйбет, міне Қытайны өзіне барып көрген жоқ, әмме ләкин сіздің жазуға шанабыз. Қытайны, Тоқайныға бұлар шын мағынасында біріккен халық. Шуңа көре алар өздерінің ана тілдерінде қадірлеп сақлай, алда татар шәрілмеген татар жоқ деп жазасыз. Біздің Тоқай Міне, біздің де шолай шақласын еді, иншалла. Дәржетесіз, ихтимал дұрыстан да ол көңілсіз сөз. Татарларны келешекте Қытайға барып, Финляндияға барып, үйенуге язмасын еді. Міне, анда әлемет біздің тағын татарлар, міне бұл көйнікті татарлар білен тұрыштыру, міне Тоқайны етіп әйбет, Тоқай ізлері біле жүргенде көйнікті милеттешлеріміз білен. Анда біздің шыннан да зор ғалимдар, бетінде табиблар, Бұрхан Шахири өзі етіп әйбет заманда маңсыз өзінің кеңесшісі болған. Ғыммен, міне шушы Тоқай біздің Иракта, әлі қойларда жеш етінде еші тұрған милеттешлеріміз білен де бізіне біріктіріп тұта. Міне анда әлібеттері татарған түгіл, анда ұйғырлар бекіп яши. Біздің халық бетінде ол. Мен амында беректі шушы ұйғырларының андағы тұрмыш күнкөріші жәлібетті ойырса. Анда сіздің фотода бар. Міне қазір енді вайын жерлерінде китап кебетлері жоқ. Аларда китап кебеті кілем жайылған, ол кілемде балалар китап оқымыды. Үз тілдерінде жазылған китап, тойынтылы әлбәтті әйбет. Міне біз енді Қытайны дәрсін еткенде шақты ябық ел деп білеміз. Алтық-бұттық сөз сөйлеу бек келішікті бітмей сіздің жазудан да амасыла. Яқин міне бек қызық. Ұйғырларының милли мектеплері де үшлеп тұра, балалар бақшаларда үшлеп тұра, жоғары оқу йортлары да үшлеп тұра өз тілдерінде, һәм мәшітлер үшлеп тұра. Асы мәшітімізде де көп. Ең мүхімі милли мәғариф аларда әйбет. Шешек ота демесек те, қарқылда алар өзлерінің өз тілдерінде білім алар, һәм ең қызығы біздің түшінше білесің федерал канал деп әйтік. Енді бұл жақта Пекиннің өзінден телевидение сөйлеп тұра ұйғыр тілінде. Міне, неккаларына тіге унитар дәулет деп әйтсек те, көресің Қытайда әлі біздің түркі халықтарға яшауға жай бар. Міне, шошындай не қалды, менде тұрғы қалды. Олар соқтай тіге әлбәтті алардың да тілдерін сақлау аларға да жеңіл түгіл. Шеттен, әлбәтті шеттен енді миллиард ярым Қытай ішінде. Алар солай башқа милләтлердің тіге әвету қазаны бетінде Қытай. Солай бек нық қатты.
Онысы бик кат сизеләм дә. Әлбәттә, әлбәттә, әлбәттә. Ну, Бер нәрсәгә нәрсә әйтим әле, аннан соң менә бүгенге көнгә хәтле Тукай иҗатының уйгыр әдәбиятына яңасын өйрәнәләр. Яңадан яңа бүген галимнәр һаман да өйрәнеп торалар. Кызык бит. Бер деталь ясап куйм инде. Кылҗа шәһәр турында сүз кузгаткан идем. Татарлар Тукайның ничек сулаганы хәле белеп торганнар, ничек сулышалган, ничек авырганнар хәле. Һәм Тукай вафат булгач, 3 көн үтүгә Кылҗадан кайгынама килеп, 3 көн эчендә Кояш гәзитендә бастырылган. 21 кеше кул куйган кайгынама килеп җиткән. Кылҗадан ничә мең километрдан. Казаннан 3 көн дигәндә Кояш гәзитендә чыкканда кайгы уртаклар. Кыскасы хакыйкать менә шулай шаштыруда көйне рәхмәт. Бу шуннан да әйбәт кирәкле китап. Тукай фәнен һичшиксез бойда торган китап. Мин әйтеп идем, әдәби эшләнешендә шактый дәрәҗәдә мөкәммәл. Барысы да урында. Кыскасы бу китап безнең теге авторитет кына булып калмыйча әйбәт халыкның кулында да барып исәбигә булды. Тукай фәне ул байыбага тиеш. Мондый сәяхәтнамәләрне, мондый теге гыйбрәтләрне безнең киңрәк халкыбызда белергә тиеш, гыйбрәт алырга тиеш, үрнәк алырга тиеш. Анда нидә үрнәк алырлык хәлләр дә бик күп безнең үзләренең телләрен, мәгарифләрен күз карасы кебек саклау, шушындый диде, шушы шартта бу әлбәттә гыйбрәт тә, үрнәк тә безнең битендә үзегез беләсез. Милли мәктәпләр, милли мәгарифның язмышы шактый була бара. Кызганыч ки. Менә шуның өчен булса да мин сезгә рәхмәт әйтәм. Гыйбрәтле китап язасыз. Акча белән Менә кул җитми, акча белән. Монда сәяхәтнә барышында әлбәттә бер кадәр теге маҗара, детектив та була. Анда китап башланып китә, акча җитмәү сәбәпле җитәкчебез Риман Гыйлемханов Казанда турып калды ди. Ул теге акча тапкач соңрак барган ди. Ул җитә бушкача җыра калган. Менә шулай итеп. Рәхмәт киләсе сорау Зиннур әфәнде сезгә булыр. Сез бу китап чыккач иң беренче укучылардан булгансыз һәм Риман әфәнде белән менә бу матбугат конференциясенә әзерләнгәндә дә ул әйтте, бик кызыклы фикерләр җиткерде Зиннур әфәнде дип. Шуның өчен без сезне чакырдык. Сезнең бәйләмәгез кызык. Рәхим итегез. Менә бу китап нинди тәэсирләр калдырды сездә? Иң әүвәл әйтеп үтәргә кирәк, менә мондай Ирак сәфәрне оештыру ул үзенә күрә батырлык хәзерге заманда. Менә шын иҗат кешесендә бит инде әйтәләр теге әзрәк кенә ышкынганлык булырга тиеш түгелме? Ул каләм әһелләренә дә кагыла, һәм бу ышкынганлык минем үземдә дә бар. Менә мондый 20 мең чакрымлык Ирак сәфәргә 46 көнгә Казаннан Жайыкка, аннары бөтен Казакстан буйлап, Көньяк Казакстанга, аннары Кытайга бару, бәлки бу чыннан да теге ышкынган кешеләргә генә хас әйбердер. Яхшы мәгънәсендә. Әле бит мондый сәфәрне оештырырга бик зур финанс чыгымнары кирәк. Әле ярый менә Риманның үз автомобиле булганымы. Ләкин әле менә юл газабы, гүр газабы дип әйтәләр. Юл мехнәтләре бер хәл. Менә бу сәяхәтнамәне бит әле язырга кирәк. Язу ул җиңел. Аны бит әле чыгарырга кирәк менә хәзерге заманда, беләсезме? Чыгаруның инде 2 юлы бар. 3 юлы дөресрәге, яки үзеңнең акча чыгарасың, яки хәйриячеләрне табасың, яки үзебезнең менә Татарстан китап нәшриятында чыгарасың. Менә бу сәяхәтнамәне чыгару, барып кайту үзе бер мехнәт булса, аны чыгару Риман өчен икенче бер мехнәт булды дип әйтсәң дә ярый.
Әлбәттә, сәяхәт нәмә жанры инде ул безнең элек-электән килә. Менә Газинур да әйтеп үтте. Заманда Фатих Кәриминең классик үрнәкләре булган сәяхәт нәмәнең. Ну, хәзерге заманда да, совет заманда да әйтик, менә Марш Шабаев үзенең бер төркем каләмдәшләре белән Ык елгасында сәяхәт итте салда. Әйе. Менә бу үзенә күрә шулай ук сәяхәт нәмә. Һәм Марсабый мәрхүм бу турыда язып чыкты һәм китап бастырып чыгарды. Менә бу җәһәттән караганда, әлбәттә, без менә кай вакыт теге базарлы матакка кайтып киләбез дә, нәрсәдер язабыз да, шуны да сәяхәт нәмә дип язып чыгабыз теге. Ләкин менә бу җәһәттән караганда, менә истә калганнар сәяхәт нәмәсе гаять уникаль хезмәт. Бу сәяхәт нәмә корылган безнең бийек шагыйрыбыз Габдулла Тукайны өйрәнүгә. Бу бик тә үзенчәлекле. Менә мондый сәяхәт нәмәнең әле булганы юк иде. Һәм икенчедән, менә мондый сәяхәтләрне безнең республикадагы дәүләти оешмаларда, социаль институтларда, әйтик, менә Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты да оештыра алмый. Чөнки аларның мөмкинлекләре юк, һәм финанс ягыннан, һәм кадрлар ягыннан. Менә мин инде бик күп еллар элек язып чыккан идем Габдулла Тукайның иҗатын һәм тормыш юлын Тукай даирәсен өйрәнүче махсус гыйльми үзәк булдырыйк дип. Ләкин бу мәсьәлә һаман да һавада эленеп кала. Әгәр дә менә шушындый гыйльми үзәк булса, әлбәттә, ул мондый сәфәрләрне үз чыгымына оештырыр иде. Кызганыч, мондый үзәк юк. Менә бу сәяхәт нәмәдә, менә бу бинәһая зур кылачлы хезмәт. Монда нинди генә мәгълүматлар юк. Бу хезмәтне әле киләчәктә кайта-кайта укыячаклар, галимнәр, һәм бик күп мәгълүмат алачаклар. Менә алар башта җаекта тукталалар. Тукай изләре буйлап йөриләр. Мөнир Ерзиннар белән очрашалар, менә безнең милләтебезнең шундый күренекле шәхесләре белән. Һәм Тукай укыган мәдрәсәләрдә, Тукай гыйбадәт кылган мәчетләрдә булалар, рус мәктәбендә, шулай ук Тукай бит инде Казан анда кунакханәсенә кунып яши. Менә аларның фоторәсемнәре. Менә мин сокланып, кай вакыт күземә яшьләр килеп, аларның фотоларын күреп, менә әле Казан кунакханәсенең фотосын минем күргән юк я. Аны тиз генә эзләп табып та булмый андый фотоматериалларны. Менә бу китапта буларның бөтенесе дә бар. Һәм бу сәяхәт нәмә барышында безнең милләтнең газиз шәхесләре турында да менә кайта-кайта материаллар туплана. Әйтик, менә Казакъстанда безнең бийек композиторыбыз Латиф Хамиди яшәгән бит инде. Латиф Хамиди турында монда материал бар. Менә Газинур әйтеп китте, Маотсызун белән гаиләдәш дуслар булып, һәм алар бергә Кытай дәүләтендә бергә эшләгән Борхан Шаһиди турында да менә бу китапта без мәгълүмат алабыз. Һәм шулай ук менә фоторәсем һәм язма бар монда. Безнең улуг галимебез академик Миркасим Усманов бит инде Кытайда туган. Менә Миркасим абыйның укыган мәктәбе, аның белем алган классы фоторәсем күрсәтелә. Минем менә бу урында да күземә яшь килде. Бер генә секунд. Хәтта Миркасим абый утырган партада исән сау. Шуны саклап тоталар. Һәм бу китап шул ягы белән әһәмиятле. Менә без Тукайны
біздің милләтебездә бірден бір милли символға әверелгән шәхесне бик ерак тарихта яшәгән дип уйлыйбыз кай вакытта. Баксаң, менә без бердә утыручылар бөтенебез дә узган гасырда туганнар бит инде, менә бердәме? Тукай бит ул безнең заманда гасырдашыбыз. Менә Тукай бит үткән гасырда ярты гомерен яшәп киткән. Үткән гасырда гына 13 ел. Һәм үткән гасырда иҗат иткән ул. Бүтән иҗатының шушы үткән 7 елга 6 елда фәлән айга сыйып бетә. Кешелек дөньясында баксаң, гаҗәпкә калдырырлык гыйбрәтле хәлләр бар. Менә мин белдем, Индонезиядә яшәп ята Сапарман Садимедрзе дигән кеше, ул аягында рәхәтләнеп йөри. Тукайдан 16 яшькә өлкәнрәк кеше. 1870 елда туган. 70 елда туган. Аягында йөреп тора. Без Габдулла Тукайны кайдадыр ерак гасырларда туган дип кай вакыт күз алдына китерәбез. Һәм аның бик күп шәхси әйберләрен югалтып бетергәнбез. Аның менә Рафис Әймәт монда утыра, Рамис Әймәт. Аның бит 5-6 шәхси әйберсе калган. Безнең татар менә шушындый, ул үзенең мирасына шул кадәр сакчыл. Аның 5-6 әйберсе, шәхси әйберсе генә калган. Туу турында метрика кенәгәсе атасы тутырганымы? Юл кәрзине, җиң каптырмалары, анда крәстән эшләгән тартмачык, бәләкәй генә түбәтәе, ул түбәтәйдә үзенеке түгел, фоторәсемгә төшергәне биреп торган безнең милләттәшләребез. Һәм вафат булгач битеннән алынган маска, һәм Аллаһка шөкер кабере бар. Анысына да рәхмәт әйтергә кирәк Аллаһ Тәгаләгә. Кабере бар. Безнең классик шагыйребез Дәрдемәтнең әле кабердә юк, ансында югалтканбыз. Менә бу җәһәттән мин булар турында нәрсә әйтәс? Нигә сөйлим, нишкәләп? Чөнки без Тукай белән мактанабыз, күкрәк сугабыз име. Элементар әйберләрне дә әле белмибез. Тукай фамилиясе каян килеп чыккан? Фәнни нигезләп аңлатучы юк. Тукайның вафатына да хәзер 100 елдан артык вакыт үтте. Без хәтта шуны да белмибез. Хәзерге заманда нинди генә түрәләр үзләренең шәҗәрәсен эшләтеп алмады. Ул түрәләрнең шәҗәрәләре ниндидер морзаларга барып тоташа, кайберләренең хәтта ханнарга барып тоташа. Безнең Тукайыбызның фәнни шәҗәрәсе юк һаманда. Менә истәлекләрдә әйтелә, Тукайның әнисе Миңсафа дип әйтелә. Бит инде безнең халык хәтерендә күбрәк ул Биби Мәмдүдә бит инде шулай. Әни өчен Миңсафа дип атала. Менә моны да аңлатучы юк. Габдулла Тукай Җаек шәһәренә 1894 елны китеп барганмы? Яисә 95 елны китеп барганмы? Менә монысы да ачык түгел. Булар бит элементар, гади әйберләр. Менә Риман Галимханов җитәкчелегендәге менә бу, мин әйтер идем, бу сәяхәт кенә түгел, бу экспедиция, зур экспедиция. Һәм безнең әле әдәбият тарихында булмаган, Кытайга кадәр барып җиткән экспедиция менә шушындый әйберләрне дә ачыкларга ярдәм итә. Әгәр без Тукайыбызны, милләтебезнең бердән-бер әйдәмәне дибез икән, без Тукайыбыз турында бүтән әйберне дә белергә тиеш, рәсемдә вагында. Менә бу китап, менә бу шул җәһәттән бик күп изләнүләргә юнәлеш бирә. Бу китаптан бик күп мәгълүмат алып була.
бик күп мәгълүмат алып була. Һәм бу киләчәктә әле кайта укыла торган китап. Кайта укыла торган китап. Менә шушындый авыр сәфәрне Риман Гыйлемханов оештырган. Кем инде менә шушындый заманда 20 мең чакрым юлга чыга, мин инде әйтеп беттем. Бу 20 тапкыр Мәскәүгә барып кайту бит инде, менә тик томалдан. Кем чыга шушындый юлга? Һәм Риман Гыйлемханов үзенең иномаркасын калдырып кайтты менә бу сәфәрдә. Һәм бер кадәр алар имгәнеп кайттылар. Аларга кем рәхмәт әйтте? Беркем дә рәхмәт әйтмәде. Менә бу интегеп чыгарылган китап. Менә әле күптән түгел генә Тукай энциклопедиясе чыкты. Бу энциклопедиягә кемнәр генә кертелмәгән? Менә кемнәр? Анда үзешчән шагыйрьләр анда. Тукай турында бер бәләкәй генә шигырь язып, яки Тукай турында искә генә алган анда авторлар да кергән. Менә Тукай изләре буйлап шундый Кытайга кадәр экспедиция оештырган. Тукайның турыдан-туры туганы. Һәм менә ничә еллар инде Тукайны өйрәнүгә үзенең гомерен башлаган Риман Гыйлемханов бу энциклопедиядә юк. Бу энциклопедиядә Мир Касим Госманов та юк. Тукайны өйрәнүгә күп өлеш кертте. Бу энциклопедиядә Тукай турында тулы роман, шундый акыллы роман чыгарган Чиләбедә яшәүче Рөстәм Вәлиев та юк. Бу энциклопедиядә Тукай турында бик күп шигырьләр һәм мәкаләләр язган Тукай премиясе лауреаты Марсель Галиев та юк. Бүтәннәр дә юк. Менә без менә татарлар шундый инде, шундый. Шуңа күрә Риман ул шәхсән минем курсташымда, ул инде университетта укыганнан бирле менә Ибрахим Нуруллинга біз курс эшләре эшлигәле дибеме, курс эшләре эшләдек. Һәм без икебез дә университеттан бирле Тукайны өйрәнәбез үзебезчә. Менә мин 2 китап чыгардым инде. Татар, рус, инглиз телләрендә. Рәхмәт, менә Илдар Камилович менә икесен дә шул кадәр күркәм итеп чыгарды Тукай турында китапларны. Менә бу китапларны чыгарырга этәргән кеше Риман Гыйлемханов булды. Минем өчен. Ул миңа көн сайын шалтырата. Башта исәнлек саулык сорый, һәм аның икенче сүзе Тукай була. Ул көн сайын шалтырата. Шуңа күрә Риман дустым, сиңа бик зур рәхмәт. Бу китабың турында әле сиңа яшь алдагы буыннарда рәхмәт әйтәчәк. Бу әле бик күп еллар безнең Тукайыбызны өйрәнүгә үзенә күрә бер үзенчәлекле чыганак булачак. Рәхмәт. Рәхмәт Зинур әфәнде. Һәм инде журналистларның сорауларына күчәбез. Беренче сорау Татар информнан. Рәхмәт итегез. Мөршидә Кыямова, мен Риман әфәнде сезгә соравым. Менә сез сәяхәткә чыгып китер алдыннан барачак урыннарга хәбәр биргән идегезме алдан? Сезне көтеп торалар идеме, әллә сез билгесезлеккә чыгып киттегезме? Беренче мин кызларыма рәхмәт, кызларым дип әйтәм инде. Мин белән чыккан журналистларга, чөнки алар шушы якынча шушы маршрут буенча йөреп кайткан булганнар үзләре теләп. Шуңа күрә алар белгән танышларына татар мәдәни үзәкләренә танышларга шалтыратып куйдылар. Әлбәттә сәнә түгел инде. Шуңа күрә без күзне йомып чыгып китмәдек. Ул яктан. Кызганыч каршымда берсе дә катнаша алмады. Мин белән чыккан берсе кияүгә бирдек, Аллага шөкер, берсе монда Туфан абый гимназиясендә эшләгән дигән. Мин истәп бер генә сүз әйтәс килә. Алгара китеп булыр инде ул. Тукай шәҗәрәсе турында сүз булды бит. Мин менә Тукай туганнар дигән китап турында сүз кузгаттым. Шушы вакытта Тукайның туландырган шәҗәрәсен дә чыгарасы килә. Менә миңа Ринат Еникеевның мөрәҗәгать иткәне бар. Мәшһүр композиторыбыз Риман без Тукайның туганы ди, менә ничек ашыкларга икән дип. Без бит хәтта Мөхәммәд Гариф хәле кем булганда белмибез Тукайның бабасы. Нәсел шәҗәрәсе эшләмәгән Зинуретдин ди. Аннан соң Мансур Музафаровка мөнәсәбәте булырга тиеш туганлык мөнәсәбәтләр. Миңа хатлар килгәләде. Башкортстаннан без туган түгел микән дип, менә мин журналистларга мөрәҗәгать итәм. Бәлкем изләнүләрдә сез язсагыз, безгә хәбәрләр салучы булмас микән, андый-мондый бу ярдәм итсәләр, изләр. Без белмән әллә кемнәр бардыр әле Тукайның.
Инде Зәки апа Рәсүлова чыгарган шәҗәрәдән соң хәзер яңа буыннар барлыгы килде, мин аларны барлыйм. Моңа әле Арчада да бар икән, минем туганнарым дип әйтик инде, минем туган исә яшәм. Аларны да барлыйм, менә бу эштә журналистларның да ярдәм итәләр. Икенчедән, Тукайны өйрәнү турында безнең белән Уральскига барганнары ике галим, Рәшит белән Зөфәр дигән егетләр, яшьләр, алар татар зиратында булдылар. Анда Матыйгулла хәзрәтнең ниндә булды инде. Хәргәшән кайда үлгән дә билгесез. Тукайның остазы. Менә татар зиратында кабер ташлары бетеп бара. Казаклар каберләре әкренләп керә башлап, бу кабер ташларын хәзер укымасак дип әйтте Зөфәр Мөхәммәдшин дигән галимебез. Риман беренче елдан алар да юкка чыгачак ди. Менә бу экспедицияларны кем оештырган, кем җиргән, аннан соң без Тукайда даирәсен күбрәк өйрәнәсебез килә. Без Уральскида архивта да утырдык, анда юк. Алматада булырга мөмкин диләр. Алматада архивка кердек. Шул менә Раби Ерзин җитәкләп бирде инде шәхсебез, Алматадагы галимебез, журналист, язучы. Анда да талмак безгә әйттеләр, ни Оренбургта булырга мөмкин дип. Архивларда. Чөнки әле безнең Тукай чорында чыккан татар матбугаты да бөтенсе өйрәнеп бетмәгән икән. Кайбер соннары юк диләр. Менә мин быелгы Тукай бүлегендә лауреатлар Рамил Исламов белән Җәүдәт Миңнуллин белән сөйләштергән идем. Алар әйттеләр, аны Оренбургта гына эзләмәскә кирәк, бәлки мәсәлән Омский архивларында юк микән диләр. Чөнки ул вакыттагы татар матбугаты бөтен Россиягә таралган булган. Менә шундый зур эшләр тора. Кайсына кулы җитәр. Менә бу эштә безнең минем каләмдәшләрем дип әйтим инде, күп дәрәҗәдә ярдәм итә алар. Һәм татар үзебезнең мин мондай министрлыкларга мөрәҗәгать итеп тормыйм инде. Чөнки Зинур әйткәнчә, бездә менә бер үзәк булырга тиеш. Шушы эшләрне берләштерүче, юнәлеш бирүче Тукай үзәге булырга тиеш. Татарстанда инде белмим, ничек барып чыгар ул. Күрәс эшләрнең әле бурыч әйтмешү тыканысы юк, бик күп. Әгәр дә без шушы мирасыбызны, Тукай белән бәйле мирасыбызны да саклап калмасак, белмим киләчәгебез ничек булыр. Тагын сораулар бармы? Рәхим итегез. Радио ГДРК Татарстан, Эвелина Ренардо. Можно еще на русском языке также рассказать, что это за книга, что в нее входит и почему именно об этом человеке возникла идея написать? Кем сөйләр икән? На русском Илдар языке, әфәнде, сез пожалуйста. сөйләгез. Пожалуйста. Монда утыручылар Тукай турында урысча сөйләмибез дип әйттеләр, баябыз. Аның өчен дөрестән дә тел байлыгы кирәк. Я касательно своей информации только могу сказать. У нас мы открыли в прошлом году Центр татарской литературы. Данная книга вышла небольшим тиражом и, естественно, не удовлетворит весь спрос читателей. И в этом Центре татарской литературы по адресу tatkniga.ru можно ознакомиться с этой книгой подробно. Она находится там в библиотеке в бесплатном доступе. Также на данном сайте в Центре татарской литературы находится 35 других книг, так или иначе связанных с великим поэтом татарским. Спасибо. Спасибо. Рәхим итегез. Татар информнан тагын бер сорау бар. Бәлкем сезгә булыр, Мансур әфәнде. Менә сез әйтеп киттегез энциклопедия турында андагы җитешсезлекләрне, менә Риман әфәнде әйткән, Җәүдәт абыйлар да бит әле, Рамил Исламовлар да җыентык истәлекләр 2 томлыгы чыгарды. Сез аның белән танышмы һәм сез бу хезмәттән канәгатьме? Таныш кына түгел, мин аны чыккач ук укып чыктым һәм канагать кенә түгел. Бу беләсезме, менә Тукай фәне дигән фән бар бит инде. Без бөек шагыйребезне инде бер гасыр дәвамында өйрәнәбез. Менә шушы бер гасыр эчендә бик күп монографияләр чыкты. Бик күп фәнни популяр китаплар чыкты Абдулла Тукай турында. Бик күп әдәбият, сәнгать әсәрләре иҗат ителде. Менә шушы 100 елда
Менә бу Тукай турында истәлекләр, 2 томлы истәлекләр китабы чыгу уникаль хезмәт, уникаль. Чөнки Совет заманда аның 2 басмасы чыкты. Сез инде бу чорны беләсез. Анда цензор кошылары бик нык эшләгән вакыт бит инде. Чөнки Тукай турында юка истәлекләр алар инде кисеп бик каты редакцияләнеп чыккан китаплар һәм анда бик күп истәлекләр кертелмичә калган иде. Һәм менә шундый факт та бар. 1913 елда Фикер газетасы шундый игълан белән чыга. Менә без Тукай турында истәлекләр китабы төзәячәкбез. Безгә үзегезнең Тукай турында белгән мәгълүматларыгызны кагазга төшереп алып килегез дигән. Менә шундый белдерү чыга газетта. Һәм шул ук газетаның санында чыга Тукайның бер төркем дуслары. Шулай ук без истәлек басмасы әзерләргә җыйнабыз. Безгә шундый истәлекләрне китергез дип. Һәм бу газетаның 2нче санында менә имеш менә бу игъланнар бер-берсе белән шәкәшә һәм Мәгариф нәшрияты үзенең менә шушы игъланыннан ваз кичә. Һәм бу инде бик татарча килеп чыга. Һәм бу истәлекләр китабы эшләнмичә кала. Аны инде 1913 елда ук башлаган булганнар. Шуңа күрә менә бу 2 томлык ул әйтәм бит, шушы бер гасыр эчендә менә Тукай фәненә гаять бинихая зур өлеш булып керә торган басма. Мин бу турыда Ватан Татарстан газетасында бик нечкәләп язып чыктым. Менә март айында гына. Рәхмәт. Сорау Рөстәм Исхакый. Рәхмәт. Риман абый, бу сәяхәт тулысынча аңлавымча сезнең үз хисабыгызга чыктымы һәм сез шуннан да башында булмады, машина белән үзегез барып кайттыгыз. Үз машинагыз белән һәм әгәр инде Лотфулла менә шу Таттелеком хуҗасы акча бирмәгән булса, чыкмаска мөмкин именно бу хезмәт. Безнең хәзер игъанәчләр, милли игъанәчләр шу кадәр бер генә кеше калды менә. Чөнки Таттелеком җитәкчесенә кемнәр генә мөрәҗәгать итми, бөтен җырчылар, бөтен язучылар. Миллионлык татарга бу гаҗәп тоела. Бездә гаҗәпләнерлек әйберләр күп инде. Ул бәлки ул чыкканда булыр, әгәр дә еллар Сәгъдәт өчен килгән булса ул. Монда директор булып. Ул юк иде шул. Мен ярым Ник безгә китермәдең? Без шундай әйберләр бездә чыгарга тиеш. Мин аны кергәнем, мөрәҗәгать иткәнем. Безнең план буенча әле бу елларда гына булмас. Планга кертеп диләр ди. Мин шуннан соң акча яң кайгырта башладым. Бу сәфәргә чыгу шулай ук. Минем исәптән дип әйтергә була инде аны. Мин бурычларны 3 ел түләдем. Машинаны кыйла бергә 5 ел. Машина кайда калды? Калды. Кустанайда татарлар сүтеп куйганнар инде. Монда сатып булмас микән запчастларга дип хит. Без тенсен эшләтеп тегендә Алматыда татарлар булышты. Мин машина белән бит Алматы нигә бардык без? Уральскида бер атна яшәдек, ирәндек, аннан соң киттек Астана, Караганда, Алматы, шул шәһәрләрдә Кустанай һәм Алматыда калдырдык та машинаны бер 5 көн кирәге виза эшләргә Кытайга. Шундагы татарлар әйттеләр 5 көндә эшләп бирәбез дип, Алматы татарлары. Без чыгып киттек Көньяк Казакъстанга. Шулай машина белән. Анда 40 градус иссиде. Мин инде исеп кенә белгән Хуҗа Әхмәт Ясави мавзолеенда булдык, шаккаттым янда, сезләр бәлкем беләсез бу шәхесне. Динә, фотоларда бар безнең фото. Юк. Андай берләр юк иде. Аннан соң Назилә Рәхимҗан кызы әзерәк өлешчә каплады чыгымнарны. Ул башта вәгъдә әйткән, үзем күтәрәм дип, ләкин бөтенсен дизә 1/4тән берничә масы бирде инде. Я бу акча мәсьәләсе монда икенче планга калды инде безнең. Безнең төп максат шушы менә без сөйнеп, шатланып кайтып киләдек Казанга. Кайтабыз дип күпме мәгълүмат җыеп дип. Мин теге бер нәрсәгә Стримәзинның сүзенә әзерәк истәп дип әйтим менә 2 галим телгә алдым бит Рамил белән Җевдәт ниме? Архивлар турында сөйләшә башлагач, алар бер мәгълүмат әйттеләр та
құлақны соғайта тұрған. Бұл архивларда ревизискаскилар инде ол хәтта бөтенсә исемлек төзелмәгән икән, опис ясалмаган диләр. Язып теркәп куйманнар. Шуңа күрә аларны берәүдә кулланырга бирми икән. Менә без сәяхәткә чыкмакчы булабыз, барып чыкса сәфәргә, экспедиция дип әйтик инде, төрле архивларга. Менә бу димәк дәүләт дәрәҗәсендә хәл итәргә тиеш. Мәсәлән, Риман килеп сораса, менә шул чордагы документларны биргез әле, миңа берәү дә бирмәячәк, чөнки опис ясалмаган, теркәлмәгән ул, язып алмаган икән. Гомумән, бу эшне менә һаман шусы әйләнеп кайтабыз, дәүләт дәрәҗәсендә хәл итә торган эшләр бар әле безнең. Отчетны язу белән шәтү. Һәм тагын бер сорау Татар информнан. Рәхим итегез, Мөршидә. Менә бу сөйләшү вакытында сез ачыклап киттегез бит инде Казакъстанда Тукайга мөнәсәбәт бөтенләй яхшы, әйбәт дибеме. Менә минем белеп китәсем килә. Минем ишетүем буенча Үзбәкстанда Ташкент шәһәрендә дип беләм инде мин Тукай исемен йөртә торган исемнең урамның исемен алып ташлаганнар. Менә шул турыда да хәбәр әйтегез әле. Ни өчен алай эшләнгән? Сез ул анда яшәүче татарлар белән хәбәрдармы? Знаешь, каршы мин аналар белән тормыйм. Чыгасы бар әле менә Азәрбайҗаннан да монда бер гыйльми форумда очрашка сөйләшкән булган иде. Ташкентны мин узып киттем яннан. Кенә Казакъстанга барганда шаккаттым. Инде кич булып килде. Тегендә күрсәткеч такта тора, Ташкент 20 километр дигән. Мәйтәм, кая барып чыктым мин? Монсы шулай ук Мөршидә. Кемнең эше генәдер инде бу? Безгә бөтен төрки халыклар белән кирәк. Мин юкка гына казакларны искә төшермәдем бит. Алар дөнья буйлап өйрәнәләр. Үзләренең шәхсләр турында. Бөтен мәгълүмат. Аны без әйтә алмыйбыз, менә Кытайда да Тяньшань урамында үзгәртеп куйганнар бит. Менә мин бүген бөтен татар конгрессы рәисе Ринат Закиров белән очрашырга тиеш бүген. Менә мондый мәсьәләләр белән әлбәттә безнең бөтен татар конгрессыда шөгыльләнергә тиеш. Безнең бит чөнки Үзбәкстанда анда төпләнеп яшәүче безнең татар диаспорасы бар. Һичшиксез конгресс бу мәсьәләне игътибар үзәгенә алырга тиеш һәм андагы безнең татар оешмалары белән элемтәгә кергә тиеш. Чөнки менә күз алдына китерегез, мин соңгы вакытта Тукайның Туган тел дигән шигырен өйрәндем. Менә Туган тел дигән. Баксаң, ул Туган тел шигыре бөтен дөньяга таралган һәм бөтен безнең төрки халыкларының уку программасына кертелгән. Шул ук исәптән Үзбәкстаннар, Казакъстаннар да, Төркиядә дә мәктәп программасында Туган тел шигырен укыганнар. Шуңа күрә безнең үзбәк туганнарның менә мондый сәер кыланышы беринди киртәгәдә сыймый. Чөнки үзбәк халкының бик күп дәреслекләре менә Казанда басылды һәм безнең татар мөгаллимнәре бит инде үзбәк халкын аң зиһенгә кертү җәһәтеннән бик зур өлеш керттеләр. Шуңа күрә менә бу мәсьәлә белән минемчә бөтен татар конгрессы бик нык шөгыльләнергә тиеш. Рәхмәт. Һәм инде матбугат конференциясенә бирелгән вакыт чыкты, кызганычка каршы. Әгәр дә сезнең сорауларыгыз калса, кунакларга килеп сорауларыгызны бирә аласыз. Бер соңгы сорау безнең фотокорреспондент Рамил Галиев. Хотел спросить, много ли осталось фотографий по вашей поездке, так как я понял, что видео мы не снимали. Дело в том, что книг очень мало, я понял, 500 экземпляров всего, а материал очень ценный, очень интересный. Поэтому если сделать видеоряд через эти фотографии, как-то запустить, чтобы все-таки люди заинтересовались этим материалом, прочитали эту книгу, вот можно ли это собрать в такой видеофильм? Спасибо. Торчатые фотографии сохранились, все у нас есть. Мы избранно вот включили сюда в книгу. Очень много фотографий. Девушки, вот молодость, опять имя, романтика, что шевелится, как говорится, все они снимали. Что есть. Даже одну нашу девушку, это в книге есть, Рамиля Газизуллина. В Китае начали снимать, это в городе Чучак. Она вышла на улицу, начала снимать исторические места. Вдруг подъезжает машина, ее увозит. Полиция, у них как называется, полиция Микан, увезли.
сдали в прокуратуру эту бедную девушку. Хорошо, что наша хозяйка Зайтуна, она руководитель татарского центра в городе. Она работала заведующим детского сада. Туда ходят 4000 детей в Китае, знаете, какой большой. И ее знали все представители всех органов. Она пошла туда, в прокуратуру, вызволила ее оттуда и привезла домой. Рәхмәт һәм инде бу сәяхәтнамәдән калган фотоларны киң җәмәгатьчелеккә таныту да булсын иде дигән Спасибо теләк за җиткерә идею. ул безнең В общем, мне еще не пришло в голову, почему не выпустить альбом, да, фотоальбом. Бик зур рәхмәт Спасибо. килүегез өчен, хөрмәтле кунаклар. Видеороликны, әлбәттә, бу китап буенча Онсын Татар-Информ агентлыгы эшләр. Зур рәхмәт, хәерле, Алсу ханым уңышлы бер эш генә көннәре белдерү сезгә. ясасым килгән иде. Иртәгә кабул